Киләһе котлау хатыла Земфира Юсуповага юллана. Белорет районы Габдык авылында яшәүче кадерле сәйбе тормыш иптәшем һәм өләсәйбе Земфира Юсупованы туган көне менән тәбрикләйбез дип яза уның тугандары. Земфира Галиуллага да Белорет районы Зөяг авылында туып үтә. Гаиләле ул иң бәләкәй кыз, бала сагыннан егәрле акыллы була. Өендә ниндәй генә эшкә тотынмаһын барыһы ла кулыннан килә. 12 яшендә мөхәббәте Нурилды осратып, уның менән сәстәрен сәскә бәйләп, өс балага гомер бүләк итәләр. Әле улар Габдык авылында гөрләтеп дөнья көтә. Быел әсәебез 50 яшен билдәләй. Кадерлебез, һиңә какшамас ныклы һаулык, шатлык куаныстар, күңел көрлеге теләйбез. Балаларың һәм ирең өчен һәр сак терәк, кәңәшсе булып тормышыңды ямлап, озын-озак бәхетле гомер кисер. Барлык уй теләкләреңнең тормышка ашырып, уңыштарга ирешеп яшәргә ятһын. Күрһәткән изгелекләреңнең игелекләрен күреп, балаларыңның, тугандарыңның күңел йылыһын тоеп, бәхетле мул тормышта яшәргә насыйп итһен Ходай. Без үз сиратыбызда һине бәхетле итәргә, йөзеңә кызыллык килтермәскә тырышырбыз. Без һине яратабыз. Котлау һүзләре менән тормыш иптәшең Нурил, улың Наил, кызларың Нәркәс, Нәргизә, киленең Әлия, кияүең Рәмис, ияңсәрең Назгөл һәм ияңең Арсын. Her kimдің де ғазиз балағы бар, Allah'ı var, onun kızı. Her kimдің de ғазиz əsəhi var, Atağı var, dayanır kişi. Killer yazlar yettiriyem eyder, Kıştarda bit tuğel mengiger. Babalarım menen birge yaşar, ayrılma ini mengiger. Күңелден нур, йөрәктәрдә сафлык, хистәр ашкына әллә кайдарга. Бәхет ташып яшь